Selam. Sizin Tәмле-татлы Татарстан проектinde katılışçı Тургай балалары приют командасы сәламлейді. Biz sizge düğün hem yumurtalar hazırlangan sumsap видео-рецептен күрсәтәбез. Ең элек әлбәттә аның тарихы белән танышып үтү сезгә кызыклы булыр. Mesela сумсалга пирожки var. Пирожки ул кечкенә пирог дигән ата. Аны бик күптән яратып пешерәләр. Безнең халыкта бер табадан 50 тәңкәдән ашау гадәте булган. Иң электә зур пирог пешереп шуысындырып, мөргәләп баштырган булганнар. Соңрак алай кыен булгач, шунда кечкенә пирожкилар ясый башлаганнар. Монда пирожки сыфаларны капкалап алу өчен үзем белән басу кырларына алып чыгыш яңайлы булган. Сумсаны әзерләү өчен без иң элек әче камыр куябыз. Камыр өчен безгә кирәк була un, süt, şüpre, okmay, şeker һәм туз. Two angel faces, each with a turned up nose. Oh, and looks like my Җылы сөткә шикәр камы салабыз. And the other one's got a big bald spot, exactly like his pop, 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 Һәм чүпрә салабыз. pop, pop. We've got cribs and bottles and bibs all round our three-room flat. No time to see what's on TV, no room to swing and Булгатабыз. we're never done. It's like a steeplechase. Oh, they came in and they took over like they own the place. 5 минут җылы урында тотканнан соң, әлеге массага җимешалган окмай, Each with a turned up nose. Oh, one looks like mommy with the cute little cat. һәм туз салабыз. And the other one's got a big bald spot, exactly like Булгатабыз. pop, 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 pop. Un салып, яхшылап басабыз. Twice the milk, it's twice the baby clothes. It's double this and double that. Oh, how the money goes. But Pawnee, we both agree when all is said and done, we've got twice the blessing and we've got twice the fun. 20 times. Камырны басып бетерүгә җылы урынга куябыз. Хәзер камыр кабарган арада эшлек әзерләүгә күчәбез. Эшлек өчен безгә кирәк бөрткәнлеге, пешкән йомырка, башлы суган, окмай һәм туз. Йомырка белән суганны аптырыйбыз. Pop, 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 pop it up. Pop, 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 pop it up. Pop, pop. Бөрткән дигегә йомырка белән суганны кушабыз. Two angel faces, each with a turned up nose. Oh, looks like mommy with a cute little Шул маса окмай һәм туз салып яхшылап булгатасың. exactly like his pop, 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 pop. I put on the light in the middle of the night and whispered, "Dear, let's go." He grabbed a sock and called the doc. He told me, "Don't be slow." He got me there, Менә эшлегебез әзер. and then he sat on his. Kızlar, sumsal hazırlaş bizin şeyge çakıramaz. Biz ona oynayıp kireriz. İyi hədlər sizdən belə istələrimiz, rizqlarımız, təmlək көңелләребез күтәрелгән булыр. Бергәләп ишәбез şeyni. Син камыр ризыклары әзерләгәндә әзергә башасыңмы? Әлбәттә, бик теләп. Мин дә тәмле ризыклар әзерләү серләрендә әниемнән өйрәнәм. Үзебезнең татар халык ашлары бигрәк тә тәмле инде, шулай бит. Шулай дөрес әйтәсең. Әйдә сумсаларны ясарга керешик. Мин камырны җыеп торырмын, син бөгеп ясап торасың, килештекме? Around our three-room flat. No time to see what's on TV. No room to swing a cat. We're on the run, we're never done. It's like a steeplechase. Oh, they came in and they took over like they own the place. 20 tiny fingers, 20 tiny toes. Two angel faces, each with a turned-up nose. Oh, one looks like mommy with the cute little curl on top. And the other one's got a big bald spot. Әзер сумсаларыбызны мишкә тагабыз. Pop, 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 pop. Twice the laundry, twice the milk. It's twice the baby clothes. It's double this. Ләйлә безгә кызларга аш-су әзерләү серләрен бигрәк тә белү кирәк. Бәлки әле пешекче һөнәрен дә сөйләп куярбыз. Хәзерге заманда бик популяр һөнәр бит. Пешекче һөнәре иң борынгы һөнәрләрнең берсе. Хәзерге заман ничек кенә алга китмәсен, тукланы ашарга әзерләү иң мөһиме булып кала. Ризыкны тәмле, туклыклы һәм сыйфатлы итеп әзерләү дә кирәк. Әлеге серләргә төшенү өчен төрле һөнәри уку йортлары да бар. Яхшы пешекче һәрвакыт игътибар үзәгендә була. Әгәр дә ул яхшы итеп әзерли белә икән,
Анын үз аудиториясы, үз клиентлары барлыкка килә. Хәзерге заманда ресторан кафеларның артуы да пешекче һөнәренең кирәкле булуына ишара булып тора. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley